Xayrlı erте, эфирдә Татарстан яңалыклары, студияда Гөлназ Ибрахимова бүгенге чыгарылышта. Казан бистәләренә яңа юллар салына. Горький шоссесында транспорт хәрәкәтен җайга салуда эш дәвам итә. Галимнәр һәм авыл хезмәтчәннәре тәҗрибә уртаклашты. Лаеш районында аграр фәннең 40 көне узды. Мәгариф өлкәсендә кызыклы проектларны гамәлгә ашыруда грантлар булыша. Казанның авиатөзелеш һәм Яңа Савин районнарыннан репортаж. 2022 елның беренче ярты еллыгында Татарстанның берләштерелгән бюджетына 230 миллиард ярым сум акча кергән. Керемнәрне җыю буенча еллык план 61,4%-ка үтәлгән. Бу хакта хөкүмәт йортында узган республика киңәшмәсендә хәбәр иттеләр. Анда Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов, Россия Дәүләт Думасының икътисади сәясәт комитеты рәисе Максим Топилин катнашты. Хәзер предприятиеләр моңарчы күрелмәгән санкция басымы кичерә. Икътисадны үзгәртеп кору, импортны алыштыру өчен яңа җитештерүне оештыру бара. Шуңа да карамастан, халык алдындагы барлык социаль йөкләмәләр үтәлергә тиеш. Ил күләм проектларга гына да 32 миллиард ярым сум акча юнәлдерелә. Шуларның 10 миллиард сумы республика бюджетыннан. Өстенлек финанс дисциплинасына һәм резервлар белән эшләүгә юнәлдерелә. Салым бурычлары бетерелергә тиеш. Беренче ярты еллык нәтиҗәләре буенча ул якынча 12 миллиард сумга җиткән. Бурычлар белән эшне көчәйтергә кирәк дип билгеләп үтте Рөстәм Миңнеханов. Горький шоссесында транспорт хәрәкәтен җайга салу өчен эш дәвам итә. Хәзер анда юлларны киңәйтәләр. Осинова урамында да өстәмә 2 хәрәкәт полосасы барлыкка килә. Ул Салават күпре һәм Залесны микрорайонында тоташтыра. Тулайым алганда Казанда юлларны ремонтлау һәм реконструкцияләу буенча быелгы план яртысыннан артыгында үтәлгән. Транспорт бөкеләре проблемасын хәл итүнең яңа юллары турында киләсе репортажда. Әмирхан урамындагы юл төзү бригадалары үз эшләрен тәмамлый. Күп эш башкарылган. Машиналар йөрү өлешендә дә, тротуарларда да яңа асфальт түшәлгән. Тукталыш мәйданчыкларында яңа павильоннар. Микрорайонда яшәүчеләр мондый үзгәрешләргә сөенеп туя алмый. Ходить невозможно было. И на той стороне, и здесь то же самое. Очень хорошо сделали. Спасибо. Казанда планда каралган юлларның яртысыннан артыгы төзекләндерелгән. Имин сыйфатлы юллар ил күләм проекты буенча планлаштырылган 70% диярлек башкарылган. Юлларда асфальт-бетон катламын, тротуарларны ремонтлау, куркынычсызлык киртәләрен, юл билгеләрен урнаштыру, яктырту һәм светофорлар шитләрен урнаштыру каралган. Хәзер Казанда шулай ук берничә төп магистраль төзелә. Алар арасында Зур Казан бюджеты, Вознесение тракты, Горький шоссесының алмашы һәм шоссесының үзен реконструкцияләу. Пусть так и будет, всегда все строится, и благоустройство, чтобы было хорошее. Очень нравится. Я работаю в Казани, и поэтому вот это стояние в пробках, оно, конечно, убивает. И мы давно уже ждали, что это, очень рады. Казан мэры Илсур Метшин юл төзүчеләрне проектлар һәм планнарга таянып, шәһәрлеләрнең тәкъдимнәренә дә игътибар итәргә чакырды. Халык фикеренә таянып, уртак элемтә нигезендә юллар төзү программасын вакытында һәм сыйфатлы итеп тәмамларга кирәк. Быел Казанда автомобиль юлларын яңартуга 23 миллиард ярым сум акча тотыла. Искәндәр Гыймалдинов, Инна Данилова, Дамир Мухаммедханов, Татарстан яңалыклары. Лаеш районында аграр фәннең 40 көне узды. Казан дәүләт аграр университетының агробиотехнопаркы һәм Татарстан авыл хуҗалыгы фәнни тикшеренү институты базасында галимнәр, фермерлар, авыл хуҗалыгы идарәләре җитәкчеләре агросәнәгать өлкәсендәге кыр тәҗрибәсе, цифрлы технологияләр белән танышты. Урак башланыр алдыннан бөртекле культураларның яңа сортларының ничек үсеп чыгуын күрү дә мөһим иде. Мондый инновацион мәйданчыклар Россиянең һәр аграр югары куерты балансында юк. Селекция сынаулары, бөртекле һәм кузаклы культураларның сынау шәчерекләре, авыл хуҗалыгы техникасының соңгы яңалыклары. Бер ел элек бу басуларда университет галимнәре пилотсыз трактор күрсәтсә, быел туфрак сканерын тәкъдим итте. Туфракны эшкәртү тирәнлеген акыллы компьютер системалары күрсәтә. Бүген әлбәттә белгәнебезчә игенчелектә гомумән авыл хуҗалыгы тармагында алдынгы технологияларның берсе бу инде цифрлаштыру булып тора. Бүген без менә үзебезнең площадкада шушы технологияларны киң кулланабыз. Бүгенге көндә шушы менә безнең 200 гектар җир безнең
фәнни опытлар белән шәшелгән. Анда инде шушы бөтенесе дә аларның цифрлаштырылган бүгенге көндә. Без бүгенге көндә һәрбер җирнең һәрбер әйтергә кирәк квадратный метрында дип әйтергә була, ул компьютерга кертелгән. Без инде аны бүгенге көндә университетта, аудиторияда, лабораторияда була торып, компьютердан ачып карап, ул җирнең менә ул шәшелгән җирнең, ул культураның бүгенге көндә состояниесе нинди, ул ел башында нинди булган, ел уртасында нинди булган, аннан сонда ничек булачагын без аның бүген әйткәндә прогнозировать итәргә була. 40 көнендә авыл хуҗалыгы җитештерүчеләре, фермерлар, район авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәләре башлыклары катнашты. Шәшүлекләр өчен кукурузның яңа гибрид сортлары күрсәтелде. Аларны Бөтен Россия кукуруз фәнни тикшерү институты белгечләре Ставропольдә чыгарган. Импортны алыштыру шартларында чит ил орлыклары белән тәэмин итүдә проблемалар башлангач, үзебезнең селекционерлар сортларны тәкъдим иткән. Бүгенге көндә без монда күп кенә компаниялар белән эшлибез бу юнәлештә. Мәсәлән, Escort дигән компания. Алар бүген без алар белән берлектә без бүген монда урнаштырдык метеостанция. Бу метеостанция онлайн режимда туктаусыз рәвештә бөтен данныйларны биреп тора. Ул инде явымнарның күпме булганын, җилнең кайсы яктан һәм нинди тизлек белән искәнен, температура, һаваның температурасы, нидәге туфрактагы дымлыкны, аның температурасы менә бик күп данныйларны ул бөтенесен компьютерга кертеп, безгә алар белән дәrs эшләргә мөмкинлек бирә. 200 гектардагы агробиотехнопаркның тулы хокуклы хуҗалары югары уку йорты студентлары кырларда, сугару системаларында, тракторларда практика узгач, алар Татарстан хуҗалыклары һәм агрофирмалары өчен квалификацияле белгечләр булып җитешә. Авыл хуҗалыгы министрлыгында да тәҗрибә кырларын югары бәяләделәр. Здесь представлен союз науки и практики. Биредә фән һәм практика бергәлеге тәкъдим ителде. Мәйданчыкларны карадык, хезмәттәшлек нык. Бу мәйданчык инновацион характерда. Авыл хуҗалыгы җитештерүчеләрен бертөкле һәм техник культуралар белән уздырылган тәҗрибә нәтиҗәләре белән таныштыра. Студентлар өчен бу тәҗрибәле механизаторлардан һәм галимнәрдән киңәш табыш алу өчен соңгы көннәр. Тиздән алар алган белемнәрен һәм тәҗрибәләрен игеннәрне урып җыюда куллана ала. Фарис Мөхәммәтов, Дмитрий Евторов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары, Лаеш районы. Бәхәсләшүгә кайчан чик куелыр? Түбән Кама районының трудовой бистәсе фермерлары арасындагы бәхәс инде 6 ел дәвам итә. Бер күрше икенчесен малларга тупас мөнәсәбәттә гаепли, икенчесе көндәшләре шулай итеп җирен тартып алырга теләй дип ышандыра. Икесенең дә фикерләрен хәбәрчебез тыңлап кайтты. Монстр только так может для животных. Бистәдә яшәүчеләр күршеләре Әсхәт Әхмәтвәлиевне атларын тиешенчә караумауда, ашатмауда гаеплиләр. Алар күршеләренә ярдәм итәргә әзер, тик атлар хуҗасы ярдәмнәре баш тарткан. Соседский еще один фермер здесь, Соснин Сергей, он предлагал ему помощь. Күршедәге тагын бер фермер Сергей ярдәм итмәкче иде. Ул көн саен яшел азык алып кайта, акча түләргә генә кирәк. Көнгә 2 тапкыр яшел азык кайтырга да риза. Ул баш тартты, акчасын кызганды. Берәү дә бушка эшләми бит инде. Атлар хуҗасы күршеләре проблема тудыра дип саный. Беренче низах 6 ел элек Рафаэль Шамсетдинов басуында йөри башлагач килеп чыккан. Эш полициягә кадәр барып җиткән. Күршесе җирне сатып алудан баш тарткан. Күршесе җирне сатып алудан баш тарткан өчен үч ала дип саный. Вот это Шамсетдинов миннән атларны сатуымны сорады. Ул элек биредә мөдир иде. Сатып алырга өлгермәгәндер күрәсең. Мин сатып алдым. Дөресен генә әйткәндә, махсус бер генә тапкырда аларны чыгармадым. Хәзер Әсхәт Әхмәтвәлиевнең 34 аты бар. Хайваннарны түләүле йөртүдә файдалану өчен үрчетә. Ә начар тукландыруда барлык гаепләрне кире кага. Алар көнгә 3 тапкыр туклана ди. Йөртергә дә чыгара. Менә никадәр фураж бар. Капчыклап ашатабыз. Биредә 20 тонна ашлык бар. Капчыкларны иртән алам, маллар тук. Барлык атларда ябык түгел. Әрсезләренең яңаларын көтүгә аласы килми. Ризыкны бүлешергә теләмиләр дип ышандырды ул. Бу сюжет кадрларын без республика ат үрчетүчеләренә дә күрсәттек. Алар хайваннарның бөтенләй ябык булмавын шулай да җәй уртасында көр булырга тиеш, дип билгеләп үтте. Ә күршеләр атларның торышына игътибарны җәлеп итү өчен судка барырга әзер. Искәндәр Гамалдинов, Фируза Насирова, Булат Абдульманов, Татарстан яңалыклары, Түбән Кама районы.
Эфирда яңалыклар программасы дәвам итәбез. Августтан пенсияләр арта. Бу эшләмәүче һәм эшләүче пенсионерларга да кагыла. Тиешле взнослар түләп килгән эшләүче пенсионерларга өстәмә баллар бирелә. Шулай ук 80 яшьтән узган өлкәннәрнең, инвалидларның да пенсиясе арта. Хәрбиләрнең пенсиясе индексацияләнә. Өстәмә түләүнең күләме балларга һәм пенсияга чыгу вакытына бәйле. Өстәмә түләүгә шик бар. Күп дигәндә 3 пенсия балы өстәлә. Пенсия автомат рәвештә арттырыла. Моның өчен гариза язарга яки Россия пенсия фонды бүлегенә мөрәҗәгать итәргә кирәкми. Социаль шелтәрләрдә Казанның Горький паркында агрессив тиеннәр бар дигән хәбәр таралды. Үҗәтлек күрсәтүче җәнлекләргә нигездә аналар һәм балалар зарлана. Мәсьәләгә ачыклык кертү өчен безнең иҗат төркеме паркта булып кайтты. Сәламәт тиен бер кайчанда кешеләргә үзе якын килмәй. Агрессив тиеннәрдә исә кытыру чире булырга мөмкин. Шуңа күрә бу җәнлекләр белән элемтәдә торган ата-аналарны аңламыйм, саграк булырга кирәк. Социаль шелтәрләрдә әнә шуңа охшаш хәбәрләр таралып өлгерде. Нәни балалары булган әниләрне паркта йөргәндә сак булырга өндиләр. Горький паркында тиеннәрне ашатучылар күп. Алар кешеләргә еләшкән, азык өмет итеп киләләр. Всегда приходим в парк, и всегда есть белки. И зимой они ходят тут, и весной, и осенью всегда. Кормим белок, очень их любим. Специально приходим, чтобы на них посмотреть. Йомшак тиеннәр кешеләрдән бөтенләй курыкмый. Бу беренче күрүгә аңлашыла. Бер-берсен уздырып, кешеләр янына киләләр, ризыкны кулдан тартып алалар. А только лишь наблюдаем, как они живут. Без тиеннәрне ашатмыйбыз, шәһәр тирәлегендә ничек яшәүләрен күзәтәбез. Алар өчен аерым азык кирәк дип саныйм. Моның белән махсус хезмәтләр шөгыльләнергә тиеш. Тиеннәрнең кешеләрдән курыкмыйча, кулдан ризык алып китүләре гадәти күренеш. Бу агрессия түгел. Казан зооботаника бакчасы белгечләре сүзләренә караганда, бу вакытта җәнлекләр кышка азык әзерли, чикләве көнбагышны агач яки җир астына яшереп куялар. Шунысы кызык, алар үзләрен ашатучы кешеләргә күнеккән. Кешеләр белән элемтәгә керүче җәнлекләрнең активлыгына аптырарга, алардан куркырга кирәкми. Табигатьнең дә үз кануннары бит. Фарис Мөхәммәтов, Айгөл Хидиятова, Татарстан яңалыклары. 28 июльдә Ширеккүл паркында «Древо жизни» мәдәни агарту проектының икенче чарасы үтә. Бу юлы ул Удмурт милләтенә багышлана. Проектны Казан мэриясе һәм Татарстан халыклары ассамблеясы оештыра. Чаралар Россия халыкларының мәдәни мирас кысаларында Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән гамәлгә ашырыла. Бу турыда тулырак актуаль әңгәмә сәхифәсендә сүзне коллегам Айзилә Батырхановага тапшырам. Исәнмесез, эфирыбызны актуаль әңгәмә белән дәвам итәбез. Студиябыз кунагы Казан шәһәре башкарма комитеты аппаратының тел культурасы өлкәсендә милли сәясәтне гамәлгә ашыру бүлеге башлыгы Алина Миневалиева. Алина, исәнмесез? Хәерле иртә. Исәнмесез, Айзилә. Древо жизни мәдәни агарту проекты уңышлы гына башланып китте. Менә инде киләсе чарага әзерләнәсез. Ул Удмурт мәдәниятенә багышлана. Әлеге чарада безне нәрсәләр көтә? Чыннан да без быел Казан мэриясе тарафыннан Древо жизни дигән проектны башлап җибәрдек һәм чираттагы саның 28 июльдә кичке сәгать 6-да Ширеккүл паркында узачак һәм сез әйткәнегезчә Удмурт мәдәниятенә багышланган. Гомумән алганда әлеге проект Идел буе халыкларының мәдәниятенә, аларның телләрен, мәдәниятен саклап калуга, үстерүгә һәм популярлаштыруга юнәлтелгән һәм чираттагысы нәкъ Удмурт халкына да багышлана. Әлеге чарада без Удмурт халкының милли уен кораллары, милли җырлары, аларның биюләре белән танышачакбыз. Шулай ук декоратив гамәли сәнгать мисаллары белән дә танышачакбыз. Инде кичкенә балаларга да безнең махсус 2 мәйданчык оештырыла. Ул әкият аланы дип атала. Анда инде балалар Удмурт халкы әкиятләрен тыңлаячак һәм алар белән турыдан-туры танышачак. Балачак аланында инде алар Удмурт халкы уеннарын үзләре уйный алачак. Гомумән алганда менә бу проектның идеясы ничек туды? Чөнки без беләбез, беренче мондый проект 14 июль көнне ул Марги мәдәниятенә багышланды. 2021 елда Казан мэриясе туган телләр елында туган телләргә багышланган төрле чаралар, төрле проектлар башлап җибәрде һәм әлеге Древо жизни проекты да былтыргы башлангычларның уңышлы дәвамы дип әйтергә була. Чөнки безнең республикада төрле милләт халыклары яши һәм без аларның барысында кулачлап, аларның барысында игътибар итәргә телибез. Һәм шул сәбәпле барлыкка килгән әлеге уй, әлеге башлангыч бу проект. Алга таба безне нинди мәдәниятләр белән танышу көтә?
Алла буйрса, шулай ук әлеге проект августта дәвам итәчәк быел. 11 августта һәм 25 августта киләсе чаралар узачак. Алар мартва һәм чуаш халыкларына багышланачак. Һәм менә ничек уйлыйсыз, әлеге проектның уңышы нәрсәдә? Менә беренче чараның нәтиҗәсенә дә килгәндә, безгә бик күп кешеләр килеп, чара дәвамында да, чара беткәчтә бик күп кешеләр килеп, үз фикерләрен белдерде. Мондый чаралар кирәк, Казанның нәкъ уртасында. Чыннан да әлеге чара бик кызыклы һәм бик файдалы һәм бик уңышлы дигән шундый фикерләр ишетергә туры килде. Андый фикерләрне ишеткәч, әлбәттә инде алга таба да дәртләнеп, канатланып эшлисе килә һәм уңышы Татарстанда яшәүче төрле милләт халыкларына игътибар итү, аларның мәдәниятләренә игътибар итү һәм аларның байлыгын, аларның мәдәни мирасын башкаларга да күрсәтү һәм казанлыларга таныту. Монда бит әле казанлылар гына түгел, килгән кунаклар, туристлар да таныша аларның мәдәнияте белән. Һәм шунысы да үзенчәлекле дип әйтер идем. Бик зур рәхмәт, Алина. Әлбәттә инде бу проект уңышлы булсын. Рәхмәт бик зур сезгә. Туган телебезне саклау, ана телендә белем һәм тәрбия бирү өчен шартлар тудыру, телебезне үстерү, буыннарга тапшыру. Шушы планнарны тормышка ашыру, төрле кызыклы проектларга ярдәм итү өчен грантлар системасы эшли. Алар ярдәмендә иң кыю идеяләр һәм теләкләр чынга ашырыла. Чираттагы грантлар республикабызның мәктәп һәм балалар бакчаларына юнәлдерелде. Тулырак Фәннур Хәсәнов һәм Таһир Хәсәнов видеоязмасында. Казан шәһәре авиатөзелеш һәм Яңа Савин районнарында мәгариф өлкәсендә актив рәвештә федераль һәм республика программалары эшләп килә. Үткән 2021 ел Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы кысаларында Татарстан Республикасы территориясендә яшәүче халыкларның телләрен, гореф-гадәтләрен, мәдәниятләрен саклауга һәм үстерүгә юнәлдерелгән проектларны гамәлгә ашыруда муниципаль мәктәпкәчә белем бирү оешмаларына һәм муниципаль гомуми белем бирү оешмаларына ярдәм итү гранты булдырылды һәм шушы грантларны отучы балалар бакчалары һәм мәктәпләре билгеләнде. Шул уңайдан Татарстан телерадио компаниясының иҗат төркеме әлеге районнарның җиңүче мәктәпләре һәм балалар бакчаларында булып аралашып кайтты. Казан шәһәр авиатөзелеш һәм Яңа Савин районнарында милли мәгарифне үстерүгә, туган телләрне өйрәнүгә, аны өйрәтүдә максатчан рәвештә күләмле эш алып барыла. Чынлап та 2 районда безнең бүгенге көндә туган телдә белем һәм тәрбия бирә торган 20 балалар бакчасы һәм 12 гомуми белем бирү учреждениесе эшләп килә. Һәм шунсында әйтеп үтәргә кирәк, әлеге уку йортларында һәрберсендә дә туган телне өйрәнү өчен, милли мәдәниятебезне, тарихыбызны өйрәнү өчен барлык шартлар да тудырылган. Димәк, укытучыларыбыз, тәрбиячеләребез, җитәкчеләребез канатланып, шатланып, куанып эшлиләр, хезмәт итәләр. Инде шушы эш дәверендә Республикабыз хөкүмәтенең, мәгариф идарәсенең, Татарстан Республикасы мәгариф министрлыгының ярдәмен, хуплавын күрү алар өчен тагын да зур ярдәм. Авиатөзелеш һәм Яңа Савин районнарында татар телендә белем һәм тәрбия бирүче 12 мәктәп, 230 татар классы тупланган, 20 балалар бакчасы эшләп килә. Милли тәрбия, туган телгә мәхәббәт бишектән башлана ди халык. Шуңа да балалар бакчаларында 2 телне дә яхшы белгән балалар тәрбияләнергә тиеш. Безнең 348 балалар бакчасы авиатөзелеш районында урнашкан. Безнең 2 бинабыз бар. Берсе иске бина, инде 50 яшьлеге безне тутырабыз, ә берсе яп-яңа бина. 216 елда ачылган. Бу грант тоту безгә материаль яктан бик зур ярдәм булды. Балалар өчен без Идел буе халыкларның милли костюмларын тиктереп алдык. Балалар өчен татар телендә өстәл уеннары булдырдык. Төрле бәйрәмнәр өчен, шаралар өчен баннерлар, стендлар алдык. Яңа информацион коммуникатив заманда яшибез. Шуңа күрә компьютерларның эшләүе бик мөһим безнең өчен. Яп-яңа моноблок булдырдык. Современный моноблок булдырдык.
Хәзер тагын да күбрәк иҗат итәргә мөмкинлекләребез булды. Бүгенге көндә милли мәгарифкә республика күләмендә зур игътибар бирелә. Яшь буынга туган телне, әдәбиятны, тарихны, мәдәниятны өйрәтү әһәмиятле юнәлешләрдән санала. Туган тел укытучыларының статусын күтәрү, аларның педагогик тәҗрибәсен арттыру өчен оештырылган төрле конкурслар мөһим роль уйный. Авиатөзелеш районының 78-нче балалар бакчасы грантка ия булу нәтиҗәсендә компьютерлар, проекторлар, экраннар, төсле принтер сатып алынды. Балалар өчен милли уенчыклар, курчаклар, костюмнар, дидактик уеннар булдырылды. Мондай грантларны оештыру балалар бакчалары өчен бик мөһим һәм кирәкле дип уйлыйм. Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы дип игълан ителгәч үк, авиатөзелеш һәм Яңа Савин районнары мәгариф бүлеге тарафыннан һәр ай өчен аерым тематика тәкъдим ителде һәм ел дәвамында мәктәпләрдә һәм балалар бакчаларында бик күп матур чаралар үткәрелде. Халыкара туган телләр көне, милли бәйрәмнәр, гырыф-гадәтләр, йолалар, шигърият көне, Габдулла Тукайның туган көне, Бөек Ватан сугышы елларында халыклар бердәмлеге, рус теле көне, Пушкинның туган көне, республика көне, төрле халыкларның күренекле фән, мәдәният һәм сәнгать әһелләре белән очрашулар, этнографик музейлар, милли киемнәр, ризыклар, традициялар, халыклар бердәмлеге көне. Әлбәттә, шушы грантны ытуыбызга без бик шатбыз. Шушы ыткан акчага күптәннән инде хыялланган Мирас FM дигән студияны булдырдык үзебезнең мәктәбебездә. Шушы студиябызның проект дип әйтәбез бит инде, максаты балаларда татар телен, татар халкының тарихын, мәдәниятын үстерүгә, шулай ук профориентация эшләрен активлаштыру, алып бару ята менә шушының эштәлегендә, проектның эштәлегендә һәм максатыбыз шушы. Шушы Мирас FM студиясында балалар безнең үзләренең төрле язучыларның шигырьләрен укый алалар, җырларын җырлый алалар. Әкиятләрне біз яздыра алабыз. Язучыларның биографиясын яздырасыбыз килә. Төрле аудиокитап, төрле аудиодиск яздырасы килә. Димәк, балалар тавышы белән яздырылган аудиокитапларны укытучылар дәресләрдә дә куллана алачаклар. Бу без моңа бик зак итеп хыялланган идек. Хәзер инде менә шушы максатларыбызны, хыялларыбызны тормышка ашырырбыз дип уйлыйбыз менә шушы студия ярдәмендә. Аннан соң бу студиядә инде күптән түгел генә 2 түгәрәк эшләп килә башлады. Берсе ул яшь оператор, икенчесе сәнгатьле укыйм, сәнгатьле укырга яратам дигән түгәрәк. Монда инде педагоглар әлбәттә сөйләм телен өстендә эшлиләр. Менә шу балалар конкурсларда сөйләргә өйрәтү өчен дә бик файдалы булып тора бу студия безнең. Алар үзләрен алдан яздырып, тыңлап, хаталар өстендә инде педагоглар белән берлектә эшләячәкләр. Грантлар Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе тәкъдиме белән кертелде һәм тормышка ашырылды. Фәннур Хәсәнов, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Ә без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау, сәламәт булыгыз.